Здесь нашли фляжку, котелок, ложку. Бу 79 ел хәбәрсез югалганнар исемлегендә булган Александр Сухомяткинның шәхси әйберләре. Аларны быел гына Смоленск өлкәсендә табып алалар. 20 яшьлек бөгелмә егете 1941 елда фронтка китә. Шул ук елна хәбәрсез югала. Смоленской оборонительной операциясында санитарный шукырда булган сугышның ин авыр вакыты булды. 41 ел сентябрь айы безнең солдатлар күп үлгән. Пришла похоронка на него. Минем әби бабайларга улыгыз хәбәрсез югалды дигән хат килә. Сугыштан соң әти күп тапкырлар аны эзләтеп тә карый. Төрле урыннарга яза, табагына алмыйлар. Быел Смоленск өлкәсендә эзләнүләр алып барганда 4 солдатның сөякләре табыла. 2 солдат Татарстаннан булып чыга. Аның медальоны исән калган, ул медальонында язылган, ул 1921 елгы туган. Бөгелмәдә Сухомяткин фамилияле туганнарын берничә минут эчендә эзләп табалар. Кайчак моңа берничә ай китә. Ко мне обратилась... Миңа нефтехимик эзләү отряды командиры шалтыратты. 2 солдат Татарстаннан диде. Минем андый фамилиялы танышларым бар иде. 7 минут узмагандыр, туганнары табылды. Бүген хәбәрсез югалган солдатның шәхси әйберләрен туганнарына тапшырдылар. Якын арада алар хәзер инде билгеле солдатның каберенә барып кайтырга да планлаштыралар. Бөгелмәдән Фируза Хәмидуллина, Эрик Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.